Район башлыгы һәм җитәкчеләр теләкләр чыршысы акциясе буенча балаларның хыялларын тормышка ашырдылар. Кечкенә Кира теләкләр чыршысына велосипедлы булырга теләп хат юллаган. Хакимият бинасында узган күркәм чарада район башлыгы Разиф Кәримов кызчыкның һәм тагын берничә балага үзләре сораган бүләкләрен тапшырды. Тимур исемле егет могҗизага ышанып синтезаторлы булу теләген язган. Тимур, давай, научись, я приеду к тебе. Поиграешь, хорошо? Кечкенә Сашаның бик тә радио белән идарә итә торган самолетлы буласы килгән. Әлеге бүләкләрне балаларга Разиф Кәримов тантаналы төстә тапшырды. Мы с вами вместе 9-й Новый год встречаем. И каждый год я ходил тоже в конце декабря. Кто-то выигрывал какой-то подарок, я к ним домой приходил. Но в этом году вот впервые наши детишки захотели к нам в администрацию приходить. Говорят, придем сюда. Бәйрәм чарасы Кыш бабай һәм Кар кызы, ел символлары, куян һәм тигр катнашында әкияти тамаша белән үрелеп барды. Энергетик мәдәният сарае тарафыннан әзерләнгән концерт бәйрәмне бизәде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.